Габдулла Кариев исемендәге Казан Татар дәүләт яшь тамашачы театрының әйдәп баручы актеры, режиссер, Россиянең атказанган Татарстанның халык артисты Нуриәхмәт Вәли Әхмәт улы Сафинга 75 яшь. Бу хакта тулырак Фәннур Хәсәнов видеоязмасында. Günler, aylar, yıllar, diste yıllar, yartı asır artık yıl artist buluşurunda oynagan rolleri üzünşəlikli qabatlanmaz. Sanap gitsek yüzden artık spektaklde, kinofilmlerde qatnaşıp, ir-yigit obrazların usta gövdelendirgen keng qırlı ijatçı. Әлеге roller Татарстанда да, Россия төбәкләрендә дә, шит илләрдә дә халык мәхәббәтен яулады. Нуриәхмәт абый әлбәттә безнең республикабызның иң мәшһүр актерларының берсе, шушы театрга нигез салучыларның берсе һәм аның шәхес күләме масштабы бик зур һәм аңа шундый ук тиң роль эзлидек без. Һәм менә шу материал ул чынбарлыкта аның тормышына ничектер дә нигезләр, ягъни без аны биографик нидер нукталарына басым ясап эшләмәдек спектакльне. Аның рухына, менә аның халәтенә, эчке халәтенә таянып, менә аның эчке киңлеген истә тотып, менә шундый роль, шундый катлаулы, күп күләмле шундый зур роль язарга булган. Менә хәзер репетициялар бара, эшлибез. Нурия абый ул искиткеч якты кеше. Аның энергетикасы рәхәт. Ул яшьләр белән дә уртак тел таба. Олылар белән дә бер төрле сөйләшә. Һәм шул ук вакытта ул кичкенә балалар белән дә сөйләшә белә. Ул менә күңелләренә үтеп кереп сөйләшә белә. Без инде әлбәттә яшьләр аннан үрнәк алабыз. Нурия абый безгә шушы сәхнәнең кануннарын өйрәтә торган, безнең тере, безнең янда булган шәхесебез. Biz инде аны матур итеп үзебезнең театрда Аксакал дип йөртәбез. Аның белән сәхнәдә уйнасаң бергә, аңа тагылып уйнарга була. Ул бөтен кешене үзе белән зур локомотив булып спектакльдә алып бара. Уйлыйсың, менә инде ул инде олы кеше, хәле дә бетеп торадыр. Юк, сәхнә пәрдәләр ачылгач, ут кабынгач, ул кабынып китә һәм дә инде аны туктатып булмый. Ул бер кайчан да каты бәрелми. Ул мәсәлән, әйтәсе сүзе булганда, анда миңа, шәхсән миңа, балам, карале, менә бу җире, менә булайрак бит, бәлки син аны менә булайрак уйнап карарсың. Кызым, карале, әйдә бу якка китмәле, менә бу якка китсәң җиңелрәк булмыймы? Менә ул гел шундый киңәшләр, аның гел шундый йомшак. Нуриәхмәт абый ул менә чын театр кешесе. Ул театр белән яши. Менә үз гомер яшемә мин 75-не уздырам бит инде, декабрьнең 15-нә 75, ә сәхнә тормышым 55-кә тула. 18-дә шикелле баскычлардан да 20 меңнән булам инде үземә күрә. Яшьләрне ничектер менә килгән һәр буын, һәр теге ничек дип әйтеп училище, институт культура бетереп киләләр алар. Шундый әйбәтләр, шундый булганнар, шундый уңганнар, шундый талантлылар. Мин аларга яратам да, сокланам да. Бездә мөмкинчелекләр булмады. Без азапланып укыдык, дөресен әйткәндә. Педагогларыбыз яхшы иде. Аның бинасы булмаса, булмады. Әмма укытучыларыбыз Разат абый, Исәнбәт, Рәфкат абый, Бекшәнтәев, Асия апа Хайруллина, Шәхсәнәм апа Әсфәндиярова, би буенча Анна Гацуллина, приме балерина, опера балет театрының Нәҗип абый Гайнуллин. Менә шушындый кешеләр укыттылар безне. Шул хәт мине вакытланы сагынып алам. 55 ел 55 ел гомер сәхнәдә, ул инде сиңа китаптан кергән генә белем түгел, ул миңа тәҗрибә белән кергән. Biz de küp sanlı tomashachılarımız isiminden büyük artistimizni ulug' юбилейи белән котлыйбыз. İjat şişməsinin soyıkmağın tileybiz. Фәннур Хәсәнов, Айрат Каюмов, Татарстан яңалыклары.